Туган җиремә. Лейла ханым Чанышева. Ойрылып китсәм дә синнән гомеремнең таңында мин. И Казан арты, сиңа кайттым, сөеп тагында мин. Ул таныш кырлар, болыннар тарты әүвәл хисемне. Тарта торгач куймады, кайтарды ахыр җисемне. То есть үземне дигән инде ул иске сүзләре бар бит инде Габдулла Тукайның. Кысса да синдә ятимлекләр, фәкыйрьлекләр мине, исә дә үз ишләремнән хур һәм кимлекләр мине. Үтте инде ул заманнар, очтылар шул кыш кебек. Уйласам ул көннәрем тик кичтә күргән төш кебек. Берсе дә дулкыннарын һич алмады, гарык итмәде. Олды дүрт ягымны ялкын, якмады, харык итмәде. Бу сәбәптән аңладым мин, и туган җирем, синең җанга ягымлы икәндер ялкының да, дулкының. Җөмләтең изге икән иш, иңешең, шишмәң, кырың, юлларың, овыл, әвен, кибәннәрең дә, ындырың. Елның 4 вакыты, язын, көзен, җәй, кыш көнен, барча, ак ыйык, ак ыйык теге чулки була инде. Киндер, чабата, ыштырың, һәм көтүшең, этләрең, үгез, сыер, сарыкларың, барчасы яхшы, бүре, шүрәле, сарыкларың. Менә аңлагансыздыр инде бөтен укучылар булгач, инде күп сүзләр монда, может быть, без тәрҗемә дә итә алмак кайсы бер сүзләрен менә. Сарыкларың. Юк, сарыкларың ите бар, ул столда. А вот сарыкларың. Ну, ындырың. Авыл кешеләре белән инде ул ындыр. Әйме. Кибәннәрең, әвен. Вот әвен. Нәрсә ул әвен? Ну, сыерлар тора торган җирдер инде ул. Менә ул кешеләре. Ак ыйык, бит сиздә шулай диткән тегеш. Ак ыйык нәрсә була ул? Ну, именно какие? Шерстяные такие были, вот то, что шабатада кигәннәр. Менә шул ак ыйык, киндер, шабата, вот бөтенесе, значит, уже было близко, короче, да? Все стало близко, когда он уехал вот как раз в Казань где у него Туган? Ну, ничек ауылында исеме? Кырлай, вот он же Кырлай. Рахмет.